Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатсина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Башта тренинглар, оннан соң интеллектуаль викторина. Нур яшьләр үзәгендә яшь педагогларга багышлау узды. Татар драма театры кабат үз тамашачыларын сөендерә, чалулар өчен труппа нинди премьера әзерли. Фатирларыбызда туңабыз, мындай проблема белән безнең Кайнар элемтәгә 20:07 йорты халкы мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренчә, батареялар 3 октябрьдә ук җылынырга тиеш булган. Бер атна инде җылыту приборлары салкын, тулырак халдагы материалда. Туңмас өчен Гөлнара Герасимовага җылы киенергә туры килә. Хәзер ул җылыткычны да куша, әмма бу да җитәрлек түгел. Дозвониться даже нереально. Звонили, узнавали. Включили вчера отопление, дома все равно холодно. Они еле слабые батареи. Не знаю, как у других соседей, но у нас отопление желает быть лучше. Җылылык булмаса да хезмәт өчен түләргә туры киләчәк дип борчыла халык. Там немножко погрели, батареи тут же холодными опять стали. Ну что-то там у нас же видели, там авария какая-то, там трубы меняли. Отопления нет, а деньги, наверное, будут брать все равно за этот месяц. Коммуналь хезмәткәрләр әйтүенчә, барлык җитешсезлекләр дә бетерелгән, ләкин халык хәбәр әйткәнчә, фатирларда әле дә батареялар җылына алмый. Лилия Гатсина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Нур яшьләр үзәгендә яшь педагогларга багышлау узды. Чарада 200-гә якын укытучы һәм тәрбияче катнашты. Башта тренинглар, оннан соң интеллектуаль викторина, ахырда алдынгы катнашучыларны бүләкләү тантанасы. Яшь педагогларга багышлау тәҗрибәле лекторлар тарафыннан балаларга дөрес караш табарга ярдәм итү өчен алып барылган тренинглардан башланды. Мәсәлән, Айсылу Кузнецова үзенең методикасын җылылык һәм наз дип атый. Ул инде 8нче ел башлангыч сыйныф укытучысы булып эшли һәм үз һөнәренә гашыйк булуын гына түгел, аны яратканын таный. Я вычитала, что психологи рекомендуют осязание, чувствительность, и чтобы дети чувствовали это тепло, и не просто на слова «ты молодец», «ты умничка», а именно чувствовали тем, что через тепло, через тело. Мәгариф идарәсе башлыгы Рөстәм Хужин билгеләп үткәнчә, бу чара яшь белгечләргә кирәк. Узнать, что их беспокоит, чего они хотят достичь, к чему они стремятся. То есть вот значимость, наверное, в этом проявляется, чтобы вновь пришедшие в нашу отрасль специалисты, молодые специалисты, были здесь востребованы, нужны, важны, чтобы им было удобно и комфортно работать. Соңыннан актив укытучыларны бүләкләү булды, аларга мактау грамоталары тапшырылды, чара интеллектуаль викторина белән тәмамланды. Лилия Гатсина, Яна Вальдю, Ленар Султанов, яңалыклар. Татар драма театры кабат үз тамашачыларын сөендерә. Труппа премьерага татар драматургиясе классига Мир Хайдар Файзинең «Калфак» исемле пьесасы буенча спектакль әзерли. Бүген репетицияда безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Мәхәббәт һәм нәфрәт, дуслык һәм хыянәт, эгоизм һәм дан шөһрәт, кара һәм ак кебек спектакльнең төп темасы булачак. Бу сезонның бу икенче премьера Мир Хайдар Файзинең «Ак калфак». Без татар театры буларак, без әлбәттә татар классигына игътибарлы булырга тиешбез. Һәм ни өчен бу пьесада тукталык, чөнки бу пьесада 100 ел элек язылса да, ул бүгенге темалар белән бик тәңгәл, актуаль. Мурса Сәлимнең яшь кызы Хәмдия беренче мәхәббәтен түземсезлек белән көтә һәм кыз үз йөрәген аның турында җыр язган кешегә генә бирәчәге турында шарт куя. Хәмдия ул бик батыр йөрәкле, зирәк һәм үзенең нәрсә теләгәнен һәм үзенең хыялы, теләге, әкияте өчен көрәшә торган кыз. Бүгенге көндә дә бик актуаль. Теге әйтәләр бит, где родился, там и пригодился дип. Юрганыңа карата аягыңны сус. Шуңа күрә бәлки үзенең булган мәхәббәте белән калган булса, бакый мондай очракларга ирешмәгән булыр иде. Спектакльдә мәшһүр композитор Сара Садыйковның Сөмбел җыры, татар халык җыры Хәмдия кулланыла. Аларга аранжировканы шул композитора, Татарстан Республикасы композиторлар берлеге әгъзасы Гөлназ Закирова әзерли. Бу әсәрдә безнең бары тик тынлы музыка кораллары яңгырый. Берничә җырларны инде
кешеләр танырда Алла бирсә, инде Хәмдия җыры, Сахралар җыры. Менә шул җырларда моң табып, үземә ниндидер илһам табып, инде калган музыкаль әсәрләрне дә иҗат иттем. Әле һаман да, әле без ниндидер төзәтмәләр кертәбез. Бу спектакль Татарстанның атказанган артисты Алсу Хәбетдинованың 50 яшьлек юбилеена да багышлана. Менә шушы Ак калфак спектаклендә минем 50-нче ролем, юбилей өстенә юбилей. Шуңа күрә бик нык дулкынланам. Санаулы көтелгән минутлар килеп җитте. Димәк, 15 октябрь көнне Ак калфак спектакль белән минем юбилеемне билгеләп үтәбез, Алла бирсә. Шоулар премьераны 13 октябрьдә 19 сәгатьтә, 14 һәм 15 октябрь көннәрендә кичке сәгать 6-да карый алачак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яңгырлар ява, суыта бара, димәк җылырак киенергә кирәк. Яршаллыда шәһәрдәшләрне һәм килгән кунакларны Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсе сыйндыруын дәвам итә. Күннән эшләнгән хатын-кызлар өчен сапагилар, ярым сапагилар, ир-атлар ботинкалары һәм ярым ботинкалар. Буларның барысында Муса Җәлил проспекты 55Б үзәкрә сәүдә үзәгендә алырга мөмкин. Белоруссия аяк киемнәренең сату ярминкәсендә хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен көзге һәм кышкы 1000-нән артык модель тәкъдим ителә. Иң мөһиме бирдә стандарт булмаган аяк деформацияләнгән бармаклы, шишенгән аяклылар өчен уңайлы вариантны табарга мөмкин. Ассортимент богатый. Я вот себе на осень сейчас как раз подобрала вот эти. Очень мне нравится. Цена приемлема и очень удобная. Комфортно, конечно, комфортная обувь. Но белорусская же обувь всегда уж ее довольны все. Беларусь җыештыручылары аяк киемнәрендә анатомик платформа амортизацияләнә торган япма кирәкле үлчәм, моннан тыш уңайлы йомшак үкчә. Ул кысмый буыннарга кыенлык китерми. Бирдә шулай ук үз киемнәре буховиклар, дубленкалар һәм курткаларда сойларга була. Это если идет тоненькая курточка. Есть модели, которые немножечко утеплены, также изготовлены из спандекса, проходит один слой синтепона внутри, воротничок идет из натурального меха, он идет на потайных пуговичках, которые можно мех убрать. У нас представлены модели из зимнего сезона. Вверх идет изделие также из спандекса, есть натуральный мех, который также отстегивается на молнии, очень толстые идут на верблюжьей шерсти. Белоруссия ярминкәсе 15 октябрьгә кадәр Муса Җәлил проспекты 55Б үзәкрә сәүдә үзәге 10-нчы бүлек элекеге балалар дөньясы адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Только в октябре скидки до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Время теплых подарков в магазинах «Победа». До 31 октября совершите покупку, станьте участником акции и выигрывайте ценные подарки. В связи с расширением штата требуются слесари по сборке металлоконструкций, электрогазосварщики на полуавтомат. Опыт сборки металлоконструкций, хорошее чтение чертежей. Зарплата достойная, оформление в соответствии с ТК РФ.